Хәерле кич. Татарстанда 2024 ел фәнни технологик үсеш елы икәнен исәпкә алып, бүген Каба Татарстанның фәндәге уңышлары хакында сөйләшергә җыелдык. Узган тапшыруларыбызның берсендә яшь галимнәр һәм алар өчен тудырылган мөмкинлекләр турында сөйләшсәк, бүген исә игътибарны фән өлкәсендә булган соңгы уңышларга юнәлттербез. Кадерле кунакларыбыз белән бу хакта да сөйләшү кырырбыз. Исәнмесез? Исәнмесез. Татарстанның фәнни уңышлары турында сөйләшербез. Гомумән фән өлкәсе безнең республикабызда ни дәрәҗәдә үсеш алган соң? Айнур әфәнде, сезгә карап сорыйм инде. Шуннан да сез әйткәнчә, быелны фәнни технологик үсеш елы дип игълан ителде һәм Татарстан Фәннәр академиясе шушы программаны гамәлгә ашыруның төп координаторы итеп билгеләнде. Шушы зур һәм бик тә әһәмиятле бурычны күз уңында тотып, Фәннәр академиясында бүген бик актив үзгәртеп корулар бара. Безнең төп бурычыбыз шуннан гыйбарәт: бүген Татарстанның фәнни потенциалы зур, ләкин ул бер ноктага берләштерелмәгән, бер ноктага җыелмаган. Менә безнең бурычыбыз бер яктан академик фәнне, югары уку йортларында булган фәнни потенциалны берләштереп, аны инде икътисадның реаль секторына, ягъни җитештерү өлкәсенә, завод-фабрикаларның базасына алып килеп җиткереп, безнең bütün mümkünliklerini birleştirip real ilimizni, respublikamızı üstürürdey zamança texnologiyalarga kilip çıkıyor. Buna şuşu buruş kısalarında biz bugün aktif iş alıp barabız. Ende Fenler Akademiyası kısalarında bugün dünya standartlarına to'g'ri kelerdey itip fen hem ma'arif uzagi buldurla. Biz Россия күләмендә шушы конкурска ариза бирдек. Мондый үзәкләр 15, ләкин аларның берсе дә Татарстанда юк. Инде шуңа ярдәм итү йөзеннән бүгенге көндә 46 Татарстанның 46 ире оешмасы, бу завод, фабрикалар һәм югары уку йортлары шушы үзәккә әгъза булып керергә үзләренең теләкләрен белдерделәр. Без менә Казанны Рәсәйдә спорт башкаласы буларак танылуын яхшы беләбез. Әйме яшьләр үзәге дип тә аны инде таныйлар хәзер. Менә фәнгә килгәндә безнең Казан, Татарстан фәнни үзәк буларак танылганмы? Аның фәнни тарихы һәм бүгенгесен инде. Үземне үзебез ирек белән икебез эшли торган органик һәм физик институты Арбузов исемендәге. Төшригәле ирек, әфәнде, ул сезнең укучыгыз, сез аның устазы. Хәзер инде мин аның лабораториясендә шулай эшлим. Ул минем турыдан-туры җитәкчем. Менә бит тормыш ничек әйләнә дә куя. Нәрсә әйтәсе килә? Менә шушы Арбузов институты, Россия Фәннәр академиясенең Казан фәнни үзәгенә кергән. Ул Идел буенда иң зур академик фәнни үзәк һәм дөньяда фосфор химиясе буенча лидерларының берсе. Фосфор химиясеннән башка ул әле микроэлектроника, водород энергетикасы һәм экология буенча эшләр алып бара, җиһазлар һәм җайламалар эшли. Иң кызыгы менә тамашачыларга, иң кызыгы телевизор караучыларга шул булыр дип беләм, ул дару препаратлары эшләү һәм җитештерү буенча зур гына уңышларга иреште. Дару препаратын идеядан алып җитештерүгә кадәрге цикл ул дистәләгән елларны таләп итә. Һәм менә узган гасыр ахыры һәм агымдагы гасыр дәвамында безнең институтта яхшы таныш, күп кешеләргә яхшы таныш булган димифосфон, ксимидон һәм глицифон дигән дару исемдәге дару препаратлары эшләнелде. Алар дәһшәтле, бүгенге көндә дәһшәтле авырулар саналган псориаз, тире яман шеше авыруларын дәвалаганда уңышлы файдаланулар, шулай ук яраларны һәм пешкән урыннарны дәвалаганда дәвалауны тизләтәләр. Шулай ук менә азотлы гетероцикллар нигезендә синтезлана торган бер препаратыбыз бүгенге көндә Альцгеймер авыруына каршы уңышлы гына нәтиҗәләр күрсәтә һәм өметле препарат булыр дип уйлыйбыз. Аннан соң магнит-резонанс томографиясе, МРТ-ны инде шулай яхшы беләләр. Шушы МРТ-га яман шешләрнең күләмен төгәл белә торган
контраст агентлар эшләүдә уңышлыгына бара. Сөйләп бетермәсе күрәсезме? Казанышлар чыннан да күп булмыймында безнең уңышларны санап чыгуда, Марсель әфәнде. Безнең бар бит инде фән һәм университетлар илкүләм проекты, менә фән үсешендә аның әһәмияте нәрсәдә, Айрат әфәнде? Менә бу проектның ниндер йогынтысын күрәсезме сез? Ярдәмен? Әлбәттә, ул тудыра яңа мөмкинчелекләр, төрле фәнни эзләнүләрдә, ул программаларның конкурсларында катнашып, аларны ытып, без бүгенге көндә фәнни яктан безнең алда торган максатларны, безнең омтылышларны шул программалар аркылы хәл итеп, яңа белем ашып, яңа мөмкинлекләр ашып, төрле юнәлешләр буенча төрле фәннәр белән бәйләнешкә кереп, яңа мәсьәләләр хәл итү юлларын эзләп табып, яңа чишешләр табып шул мәсьәләләргә, әлбәттә андый программалар булу, ул безгә бик мөһим һәм алга уйланырга, яңа идеяларны эзләргә мөмкинлек тудыра. Рәхмәт, Бикзир. Менә без узган тапшыруларның берсендә әйтеп киткән идек, Татарстан галимнәренең Россия фән өлкәсендә тоткан урыны турында. Шуннан да менә аның тоткан урыны нинди һәм сезне ишетәләрме Татарстандагы галимнәрне, бәлки яшьләрне ишетәләрме? Алексей әфәнде, сезне кабат сезнең белән таныштырып киттек, тамашачылар өчен Алексей әфәнде милли телләрне үстерү һәм өйрәнүдә зур көч куя. Ул үзе урыс милләтеннән, әмма татарча бик матур сөйләшә. 3 ел эчендә ул телне өйрәнгән. Сез өчен бик зур рәхмәт, беләсезме? Шуны әйтәсем килә, фән ул ачык система. И бу вот без үзебез хәзер Мәскәү институтлары, университетлары белән бик актив рәвештә эшлибез, чөнки вот шундый халет барлыкка килгән Мәскәүдә журналлар, Мәскәүдә нәшриятлар һәм әлбәттә Россиянең баш каласы белән хезмәттәшлек итәргә кирәк. Мәсәлән, милли телләр буенча эшләгәндә без дөнья методик тәҗрибәсен санарга тиешбез. Чөнки мәсәлән, МГИМО университетында, Патрис Лумумба исемендәге РУДН университетында тел методикасы, тел укыту, өйрәтү методикасы бик көчле. Мин хәзер параллель рәвештә РУДН университетында профессор буларак эшлим, и беләсезме, бик күп анда чит илләрдән килгән студентлар, и бер ел буе алар урысча бик яхшы беләләр, сөйләшәләр. Мин методикаларны карый башладым бит, и аңладым, бик көчле, бик заманча чараларга таянып язылган, булдырылган бу методикалар. Безгә эш серен генә ачырсыз әле бүген. Беләсезме, вот шундый фикер туды, бу технологияларны, чараларны безгә, милли телләргә безгә юнәлтү, ничектер күчерү. Вот хәзер мин шундый юнәлеш буенча барам. Алексей әфәнде, мин форсаттан файдаланып, мин үзем 3 телне камил рәвештә беләм, ул рус теле, татар теле, төрек теле, инглиз теле белән шуның хәтле дуслашасым килә, әмма дуслык килеп чыкмый. Менә сез тиз өйрәнү серләрен, бер-ике серне миңа да файдалы булыр иде, тамашачыларыбызга да файдалы. Мин урманга барып, нинди үләнне ашарга кирәк, инглиз телен камил белер өчен дип сорый инде ул аны. Беренче чиратта теләк булырга тиеш. Кешенең телеге булса, кыен телләрне өйрәнеп була. Теләк, икенчесе. Икенче, беләсезме, вот сөйләшергә курыкмаска кирәк. Кызганычка каршы, вот без совет вакытында туып үскән, мәктәптә укыган кешеләр, вот без мәктәптән чыктык, кызганычка каршы телләрне билмичә. Практика юк шикелле. Практика юк беренче чиратта. Икенче чиратта методика искәргән, методика сөйләшергә өйрәтми кызганычка каршы. Ике практика, өченчесе? Өченчесе, беләсезме, кирәк булган сүзләрне өйрәнеп була. Этикет сүзләре, мәсәлән, ниндидер шундый
Кулланышта булган сүзләр. Айе. Шундай актив лексиканы яттан белергә кирәк, һәм әлбәттә бу сүзләрне кулланып булады. Рәхмәт. 2024 ел фәнни технологик үсеш елы дип игълан ителде. Менә аның кадере, әһәмияте Татарстаныбыз өчен никадәр зур икәнлеген рекламадан соң билгеләрбез. Фәнни технологик үсеш елы 2024 ел тарихка шушындый исем астында кирип кала. Ләкин барманың безгә файдасы. Ел дип игълан ителеп кенә калмаячакмы ул? Ирек, мөмкин булса сездән сорыйга әле. Яшь галим буларак җавап бирегез әле. Нинди планнар белән керәсез яңа? Безнең планнар зурдан, әлбәттә. Без фәнгә омтылган кешеләр, шуңа күрә бу программалар, бу проектлар, конкурслар безнең өчен бик мөһим. Яшьләрне әхлакый жактан, финанс жактан ярдәм иткән проектлар безнең өчен бик кирәкле. Менә хәзерге вакытта үсеш өчен, илгә үсеш өчен, республикабызга үсеш өчен бик тә мөһим стратегик юнәлеш шул финанс жактан яшьләрне ярдәм итеп үстерү дип уйлыйм үземчә. Чөнки хәзерге килгән яшьләр, алар инде әлбәттә аларның теләкләре бар, тикшеренергә теләкләре бар, фәнгә дә керәселәр килә, ләкин үзегез беләсез, хәзерге вакытта аларга инде хезмәт хакы да кирәк, шул яктан да кызыксыналар. Шуңа күрә бу як бик дөрес дип саныйм. Менә әлегә әйтеп киткән фән һәм университет дигән проектта ул яктан бик ярдәм итә безгә. Мин үзем дә шул бәхеткә ирештем, шул программада катнашып, грант итеп. Грантның күләме күпме һәм ул нәрсәгә сарыф ителә? Грантның күләме күпме? Сер булмаса инде бездәге лаборатория мөдире буларак ул сүзләрне әйтергә тиеш түгел, ул сер дип. Җитәме дип сорыйбыз, җитәчәкме? Ничек тамыр тапты? Җитәме? Канәгатьме? Минемчә яшәргә җитәрлек. Ул менә үзенең башында үпкәләтерлек түгелме? Үпкәләтерлек түгел, хезмәт хакы яшәргә лаеклы дип саныйм. Аларга җитәрлек, алар үзләре тикшерүләрен, шөгыльләрен башкарып чыгарлык, әллә ни теге бытовой дип әйткән проблемалар турында уйламыйча эшли алалар. Аңлашылды. Менә нәрсә генә дисәгез дә, бүген без шундый заманда яшибез, дәрәҗәне акча билгели. Димәк, анда син акчалы урында эшлисең икән, димәк, син дәрәҗәле урында эшлисең дигән сүз. Менә ниндидер фәнни ачышлар ясый бит инде безнең яшьләребездән да өлкән буын галимнәре дәйме, әмма бу ачышларның матди файдасы бармы галимгә? Ул бер зур ачыш ясады да, кинәт кенә байып китте дигән сүз дөресме? Менә грантлар, стипендиялар турында сүз булды. Фәнни ачышның матди ягы әлбәттә бар. Бөтен дөньяда шулай куелган. Ләкин моның матди ягыннан да бигрәк шушы фәнни ачыш аша бу яшь галим үзен тагын да киңрәк планда танытуга өлгерә, һәм инде аның ул ачышы белән ул даирә галимнәр генә кызыксынып калмый. Шушы ачышның көндәлек тормышта, я булмаса сәнәгать өлкәсендә, башка өлкәләрдә алга таба илне, дөньяны үстерүгә керткән уңай ягын тотып аңлап алган кешеләр аны яңадан да үстереп җибәрәләр. Төгәлрәк сөйләшеп карыйк әле. Менә бу көндә чыннан да безнең тыңлап утыручыларның да 80% ул фәннән ерак кешеләрдер һәм аларга кызык. Безгә безнең көндәлектә менә бу фәнни ачышларның файдасын иде соң дип. Менә без медицина препаратлары турында сөйләштек. Гомумән менә хуҗалыкта, сез әйткән сәнәгатьтә мисаллар, безнең Татарстан галимнәренең ирешкән уңышларын, соңгы уңышларын мәсәлән, соңгы елларда ниндиләрне китерә алабыз? Техник фәннәр өлкәсендәге менә сүзне дәвам итеп, мин шундай ул инде көндәлек тормышка турыдан-туры карамаста, ләкин дөнья глобаль күләмдә алганда бик әһәмиятле казанышлар дип саныйм. Мен фәннәр академиясе системасында астрофизика үзәге эшләп килә. Бу үзәк инде галәмдә булган объектларны өйрәнү, тикшерү белән шөгыльләнә. Аңа нигез салучылардан Али Рашидович Чуняев бүген дә исән-сау Европада, ике арада Россия белән эшләвен дәвам итә. Аның укучылары шушы үзәктә эшлиләр. Һәм инде менә быелның гына ачышы дип әйтмәс идем, мен соңгы 2-3 елда алар теге интернациональ коллективның
зур тырышлыгы белән безнең яктан академик Сахибуллин, академик Бигмаевлар ярдәме белән Төркиядә бар безнең зур обсерватория. Шушы галәмдәге объектларның өр-яңа картасын ясауга ирешелде. Әлеге картада галәмдәге объектлар мыңынчага кадәр булганнардан 10 мәртәбә күбрәк. Ягъни монда бездә булдырылган чит илләрнең фәнни потенциалын берләштереп, төрле оборудование ярдәмендә шушы объектларны өйрәнүгә ирешелә һәм инде аның җирдә булган тормышка тәэсире һәм башка яклары киләчәк тормыш өчен гаять дәрәҗәдә әһәмиятле. Инде безнең көндәлек тормышка якынрак уңышларга килгәндә, мисал өчен 23 елда татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлеге тамам эшләнеп бетте һәм ул Татарстан Республикасында фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясына лаек булды. Әһәмияте нидән гыйбарәт? Миңа бик еш ишетергә туры килә, кемгә кирәк, нәрсә кирәк? Менә чирек гасыр эшләнгән хезмәт. 2 буын галимнәр ярдәмендә эшләнгән хезмәт. Ләкин әһәмияте шунда ки, тарихка, телгә, мәдәниятка игътибар итмәгән халык булудан туктый. Шушы нәрсәләргә игътибар итмәгән ил булудан туктый. Шөкер, безнең илебездә, безнең республикасында моны дәүләт дәрәҗәсендә, хөкүмәт дәрәҗәсендә аңлаучы җитәкчеләребез, рәисләребез бар. Чөнки бу уникаль мәдәни мирасыбыз. Ул инде бүген телебезнең халаты шулай булса, 10, 12, 10, 15, 20, 50 елдан соң ул тел икенче шәкелдә була. Ләкин аның бүгенге халаты шушындай хезмәтләрдә теркәлеп, сакланып кала. Аннары инде тарих, археология өлкәсендә менә Айрат Габитович инде ул турыда аңа тикле барып җитмәде, ләкин без бүгенге көндә чит ил коллегаларыбыз белән Евразия дала халыкларының мәдәниятен өйрәнәбез. Нидән гыйбарәт? Моның әһәмияте һәм мәгънәсе нәрсәдә? Без үзебезнең тарихны өйрәнүдә Идел буе, Урал регионы белән генә чикләнеп калмыйбыз. Аны киңрәк планда, ягъни Евразия күләмендә өйрәнеп, үзебезнең лаеклы урыныбызны барлыйбыз. Бу безгә киләчәктә дә халык булып яшәргә саллы фәнни нигез булып торачак. Яшьләрнең белем ягын ничек бәялисез? Әзерлекле киләләрме? Әзерлексез киләләрме? Тартылулар никадәр көчле? Әйе, менә барыбер бит инде берникадәр бәяләмә биреп була. Без кергәндә укырга, без шункатлык ныклап әзерләнеп килә идек. Ә менә хәзер ничегрәк икән яшьләрнең? Хәзерге вакытта студентларның да төрлесе бар. Безнең беренче курстан уже фән белән шөгыльләнә башлыйлар. Бездә менә мәсьәлә өчен ул Мугинов Алмаз дигән егет, ул инде 5нче курста укый, ул менә беренче курстан бирле фән белән шөгыльләнә башлады. Гомумән ничәнче курста яшьләр фән белән әзерләнергә әзер булалар? Мәсәлән, шул 3ләрдә, 4ләрдә ничегрәк? Төрле студентлар бар. Кемдер беренче курстан, кемдер 5нче курстан. Алар бит инде безнең җитлегү дигән әйбер юк име? Менә фәлән анда курска алар инде җитлегә, алар инде анда рәхәтләнеп фән белән шөгыльләнә алалар дип әйтәләр. Аларның үз теләкләре белән инде. Чөнки алар бит безнең кафедра бит чыгарылыш кафедрасы, алар безгә 5нче курска гына киләләр. Ә беренче, икенче курста аларның теге общеобразовательный фәннәр. Шуңа күрә алар бездә кафедрада кемдер 5нче курстан, но безнең кафедрада именно алар 5нче курстан шөгыльләнә башлыйлар. Аспирантурага ынтылучылар, калучылар күпме? Күп. Аспирантура. Кайбер мин беләм шундый укый йортларны әйме эзләп йөриләр. Калыгыз инде дип. Елдан ел аспирантларның саннары күбәя. Менә бу нәрсә белән бәйле икән аспирантурага бару теләге? Айрат әфәнде. Бу сорауга килгәндә әйтергә кирәк, яшьләр сәләтле алар. Фән яшьләргә таяна һәм шуңа таянып кына алга бара. Күп ачышларны яшь галимнәр эшли. Белемнәре яшьләрнең әйткәндә, әлбәттә ул мәктәптән генә тормый, ул университеттан тора, укытучының үзеннән тора. Шул сәбәпле искә алган спикер ул мәктәптән алар инде ничектер менә теге сой белемнәр белән килә дип әйтүем. Университеттан түгел, менә мәктәптән. Юк, ул бәхәс сүз.
Мен университетта дәрес әйткәндә тиздән 30 ел була укыту системасында эшләрне алып барам, яшьләрне шул вакытта күрәм. Шуның өчен баштагы сүзгә кайтам. Яшьләр сәләтле. Һәм аларда менә омтылышны тудыру ул укытучыдан тора, мәктәптә дә тора, югары укыту университетлардан да тора. Шуның өчен бүгенге көндә әйтергә кирәк, ул менә яшьләрнең фәнгә омтылышы арту, ул әлбәттә бәйле җәмгыятьнең ныгуы. Җәмгыять таркау хәлдә булганда фәннең дә дәрәҗәсе, фәннең аңа карашы да үзгәрә. Икенче юллар, икенче омтылышлар, икенче мөмкинлекләр тарта. Бүген көндә без күрәбез, фәнгә, яшьләргә карата игътибар зур. Алар үзләренең эшләре белән безгә тырышлыгы белән алга бу юнәлешнең үсеше булуын күрсәтә. Шуның өчен мин әйтәсе килә, яшьләр алар үзләренең менә бу кызыксыну белән, тырышлыгы белән бүгенге көндә аңа кадәр буынларга карата да шундый ук тырыш, шулай ук үзләренең теләкләрен тормышка җиткерә ала торган шәхесләр. Мин ул яктан аларның белеменә дә, мөмкинлекләренә дә ниндидер борчылулык күрмим. Шуның өчен алга таба да Татарстан фәнендә, Рәсәйдә дә фән үсеше мөмкинлекләре бар. Аның турында сөйләшергә кирәк, анда күп сораулар бар. Ләкин ул икенче мәсьәлә, яшьләр сәләтле. Менә Марсель әфәндинең дә фикере туды, үзе остаз буларак яшьләр турында. Мин менә бу яшьләр турында кайбер фикерләр белән килешмәскә телим инде. Кемнәдер нәрсәдер әйткән. Сократ 2000 ел ярым элек инде әйткән, яшьләр бузыла башлады дип. Менә шуннан бирле бузыла инде ул яшьләр. Әмма ләкин хәзерге яшьләр, алар бездән барыбер яхшыраклар. Алар гаджетларда ялт-ялт итүчеләр инде кичкенә генә 3-4 яшеннән башлап инде. Һәм алар бик әхлаклылар хәзерге яшьләр. Төп массасында инде. Хәзер җәмгыятьтә икенче инде, һәр хәлдә безнең илдә шулай, минемчә инде теге. Ичүчелек шуның шәйберләр бетә бит инде киреңенә. Шуңа күрә әйтә алам, яшьләргә минем өметім бик зур. Андан соң тагын бер икенче мәсьәләгә кушыласым килә, сөйлисем килә инде. Менә бу технологиялар елы бит инде, Татарстанда нинди өметләр бар инде. Һәр милләт ул тарих, тел белән, дин белән генә түгел, технологиялар белән көчле булырга тиеш. Милләт кешеләре бай булырга тиешләр. Аның спортсменнары булырга тиеш. Спорт ул бик бай өлкә, шулай бит. Аның IT-ында кешеләр күп эшләргә тиеш. Менә безнең республика бөтенсен аларның безнең республикабызга тартырга тырыша. Безнең җитәкчелек инде, һәм менә иң соңгы өметле әйбернең берсе булып, безнең рәисебез Рөстәм Миннеханов, Россия вице-премьеры Дмитрий Чернышенкова мөрәҗәгать белән, шундый җиткерде информацияны, Татарстан 55 нанометрлы чиплар эшли башлаячак завод төзергә җыена дип, димме? Бу нәрсә дигән сүз? Бу 55, әлегә ул 55 янданың 25-е дә булачак, тагы да алдынгырак 15-е дә, 5-е дә булачак. Һәм кайчандыр инде менә аның теориясын безнең татар галиме төзегән Валиев Камил Ахметович дигән кеше, Мамадыш районы Чепчи татар авылыннан чыккан җегет, ул төзегән квант компьютерларының теориясын, китаплар, монографиялар эшләгән. Менә шушы квант компьютерлары алар безнең кешелекне бик югары дәрәҗәгә җиткерәчәкләр һәм текә генә үсешкә мәҗбүр. Һәм менә шушы базада без, шушы 55 нанометрлы әлегә базада без кайчандыр компьютерларда квантлы компьютерларда җитештерә башлаячакбыз алда бирсә, һәм алга да татарлар гел алда булачак. Әйе, һәм фән үсешендә татарларның да роле зур булсын дигәндә сау булашабыз сезгә. Һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт, чөнки чыннан да сез безнең тормышны алга алып баручылар, сез безнең тәргешебез, стимул. Рәхмәт сезгә. Менә шушы өметле ноктада сау булашабыз сезнең белән. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Сезгә.